Xayrli kun. Исәнмесез, балалар? Онлайн мәктәптә кабаттан очрашуыма мин бик шатмын. Балалар, күрәсезме? Нинди матур үй? Бу өйдә кояшка яши. Тәрәзәсе ябык, йоклый ахры. Хәзер мин аны уятам. Кояш, чык, чык. Кояш мине ишетми, тәрәзәдән күренми. Кулга кашыклар алыйк, бергә уятып карыйк. Кояш уянды, безгә елмайды. Карагыз әле, балалар, кояш нурына урмандагы җәнлекләр дә сөенделәр. Урманда бәйрәм булган, җәнлекләр концерт куйган, аю гармон уйнаткан, сандугачны сайраткан. Яшел бер шикерткә, яшел курай тапкан, аны шунда яраткан, алып авызына капкан, күп кечкенә булса да, гел уйнап кына торган. Бүре барабан аскан, көн буе шуңа каккан. Әйдә, без дә кушылыйк, барабан кагып карыйк. Бүген бездә зур бәйрәм. Күр, куян төпкә менгән, шалтыравык уйната, шалтыр-шылтыр шалтырата. Талга кунып, сандугач сайрый, җыры китә еракка, кыңгырау чыңлавы кебек ишетелә колакка. Сандугач җыры бик ямьле. Бергәләп тыңлыйк әле. Дуслар һаман да киләләр, уйныйлар да көләләр. Безнең дуслар шундый алар, бәйрәм итә беләләр. Төлке биюче икән, тыпырдатып биеп киткән, койрыкларын җилфердәтеп, әй кызып бии икән. Балалар, нинди матур концерт күрсәттеләр безгә җәнлекләр? Әйтегез әле, нинди уен коралларында уйнадылар алар? Дөрес, барабанда, курайда, шалтыравыкларда, гармунда. Әйе, бик дөрес. Ә сандугач кыңгырау чыңлавына охшатып сайрады. Ә хәзер уен уйнап алыйк. Тыңлыйбыз һәм әйтәбез, нинди уен коралы яңгыраганын. Әйе, бик дөрес, барабан. Әйе, шалтыравык. Курай. Бик дөрес, кыңгырау. Гармун. Кашыклар.
Тағын бір ойын иғтибарлыққа. Нинди жәнлік нәрсәдә уйнады? Куян нәрсәдә уйнады? Әйе, бик дөрес, шалтырауыкта. Бүре нәрсәдә уйнады? Әйе, барабанда. Сандуғаш нәрсәгә ошатып сайрады? Қыңғырауға. Түлкі нинди уен құралында уйнады? Әйе, бик дөрес, балалар, ул уйнамады, ул бейеді. Шикерткә нәрсәдә уйнады? Қурайда уйнады. Аю нәрсәдә уйнады? Бик дөрес, гармунда уйнады. Булдырдыгыз, балалар. Әфәрин. Бүгенгә шул. Сау булыгыз.